Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Мәскәүлеләрне, Мәскәү татарлары хакында сөйләгән идем. Карасам, комментарийда берсе язган бик җылы сүзләр. Мәскәү татары дигән. Инде сәгать беренче төн карап утырам шушын дигән. Мин әйтәм, афәрин, менә инде безнең татар җаны ул көчле. Ул шундый катлаулы елларга карамастан кайдадыр менә хәзергә кызганычка каршы урысча әйтмешли в процентном соотношении күп булмаса да нәрсә Ленин бабай әйткән лучше меньше да лучше дигән шуны әйтәсе килә без теге санга нәрсә дип алу диләр инде перепись нәрсә дип атыйлар инде шуны карыйбыз да фәлән фәлән җирдә шул хәтле татар ә ник нигә кирәк алар безгә менә чын татар дип язсалар бигрәк тә менә кайсысы языла инде мәсәлән әйе татар ди ә безгә ни не кирәк без менә без ышанырга тиеш Мәскәүдә мәсәлән чын татар күпме Чын татар. Телендә тырыша. Телен белмәсә дә хөрмәт итә туган телен онытмаган кешеләрне. Соклана алар белән. Мәсәлән, кайсы якта булмаса да, ата-бабаларын гореф-гадәтләрен яңартырга тырыша. Аларны теге шәҗәрәсен табып, төрлечә үз нәселен Нинди лаеклы шундый адәмнәр булган нәселендә шуларны искә алып соклана, горурлана. Шуны әйтәсе килә. Ул урысча шаяртсам инде, Если тебе татарин имя, имя крепи делами своими. Җәмәгать, менә бит кызганычка каршы, СССРда да кечкенә генә алардан, мәсәлән, без э, Бөек Ватан сугышында 15 союздаш җөмһүрияте арасында булмасак та, автономияле җөмһүрият булсак та, безнең дүртенче урында батырлык, батырлар арасында. Санында, батырлар санында, по числу героев Советского Союза. Ә безгә багышладылар менә шул. Бер кино ичмасам. Муса Җәлил хакында чыгарганнар, ансында урыс уйнады анда. Ә КАМАЗ төзү турында коней на переправе не меняет дигән. Анда да хатта. Анда да хатта урыс уйнады. Татарлар юк имеш. Хәзер бит чыга башлады исемнәре алар. Күбесе артистлар. Талантлы булмаган мәллә безнең татар халык арасында уйнарга. Ничек инде ул менә минемчә ул шундый максат булган аларда, максат. Ул партиянең заказын үтәгәннәр. Бер дәмле халык, совет халкы дип Шуңа тәрбияләгәннәр. Әгәр дә ул, мәсәлән, үз телендә сөйләшкән бер татарны чакыртсалар, Камал театрыннан, мәсәлән, ул чын татарлыгын күрсәтер ие, аның эченнән уты янып торыр ие. Юк! Татар таба алмаганнар. 7 миллионнан артык татар арасында бер сәләтле Артист таба алмаганнар татарны Муса Җәлилне уйнарга. Хатта, ну, ГДР мәсәлән, яри анда ГДРда анда төшергәннәр. Нәрсә дигән әллә? Оныттым инде. Кызыл ромашка дигән түгел, икенче нәрсә дип атаганнар шунда. Алман егете уйнаган Муса Җәлилне. Ну, беләсезме, мин вакытында Игътибар иттем шуны. Америкада чыккан Гоголь буенча Мертвые души инде тәрҗемә итеп, әллә нәрсә җаннар дип, нитеп тормыйм инде вакыт уздырып. Караган исем китмәде, чөнки алар ничектер теге Теге әйтәләр, дух не передал ди. Шул шикелле дух, рух дисәм инде татарча мәгънәсе ни? Вакытында миңа әйткәннәр, менә татар теленә китап тәрҗемә иткәндә бирәләр миңа татар теленә, урыс теленә. И ул авыррак, син ди күбрәк акча сорай ди. Шул шикелле ул кайсы вакытта менә мин әйтәм, кайта урысча әйтергә җиңел миңа. Татарча икенче мәгънәле килеп чыга ул сүз. Шуны әйтәсе килә. Ә инде карыйсыз, мәсәлән, шул теге чит илдәге язучылар китаплары, әсәрләре буенча чыккан кино, мәсәлән. Ул инде адәм страмы. Безгә ярый инде, безгә үзебезгә күрсәтәләр дә, без аңламыйбыз. Ә чит илдә шуларны күрсәтәләр, мәсәлән. Менә мәсәлән, американский трагедия Теодор Драйзер. Сез ышанмасыз, мин аны университетта да укыганда укып чыктым. Соңынан да ничә тапкыр укып чыктым. Аны бит Америкада җитештерсәләр, күп сериялы фильм, икенче төрле карыйсың. Ә бездә Прибалтика бераз гына тик шул теге күрдегезме? Анда чит ил турына арт, а, язучылар китапларыннан бер кино чыгарасы килсәләр, Прибалтика кушалар. Анда да шул Прибалтика икеме, өчме серия чыгарган. Американский трагедия. Ә инде алар күбесе ул вакыттагы теге урыс аромат того времени. Аромат э, нәрсә? Колорит национальный. Ул бит берничә ни инде кабат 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 многослойный урысча әйтмешли. Аны тик бер генә ягына игътибар итеп, акцент куеп күрсәтеп булмый. Ә хәзер инде урысча әйтмешли зритель нәрсә дип әйтәләр? Не избалованный түгел, ә невзыскательный. Шуңа күрә аларга теге урысча әйтмешли зрелищность иң беренче урын булсын. Ә уйларга юк аларга. Мәсәлән, мин авылда торганда китапханада кайчан китап аладырым? Башта кино карыйм ул вакытта. Ул китап буенча. Шуннан соң кызыксынып китапны. Китапта тирәнрәк инде, тирәнрәк, тирәнрәк. Ә менә ул теге алдан теге биреп куялар аперитив ди, аппетит ачсын. Шул кино карыйсың да, шуннан ә ничек икән китапта дип. Китапта икенче төрле, ә шуңа карамастан кызыксындыра китапны игътибар белән укыйсың, шатланасың, кайсы җирләрен кабатлап укып чыгасың. Шуны әйтәсе килә. Татар да, мәсәлән, әгәр дә Үзебездә кинода ул булмаса, татарны, татар татар уйнамаса булмый. Ә ник безне якын китермәгәннәр, шуны аңламыйм. Бүтән мәйтәм лә, җөмһүриятләр, алар хәт дәүләт, мөстәкыйль дәүләтләр булып йөриләр. Хәзер дә алар, мәсәлән, берничә каналны яулап алды да, Мәскәүлеләр шунда торып, мескеннәр, бер каналы бармы ичмасам, бөтен Рәсәй төбәгендә, СНГда кара торган. Юк, кызганычка каршы. Ә бүтән милләт вәкилләре әйтмим инде, аларны урысча әйтмешли, не буду пальцем показывать. Алар инде рәхәтләнеп үз милләтен не пиарит, пиарит, пиарит. Әле мине университетта укыган чакта кызлар әйтәдер, Ярый инде, бездә бер, бер милләт инде шул, милләт, у нас един общий советский народ дип, тик мине тыңдырырга тырышалар, ачуым киләдер. Ә хәзер ул кызлар тыңлап торса, бигрәк тә ачуы килер. Ник алар үз милләтен генә күрсәтә тотыра? Итальян шикелле, хатта берсе э, бер-берсен Мастрояни шикелле, бер-берсен тагы шул теге танылган дөньяда танылган артистларга ошап китә имеш. Шул милләт нәрсә дип үзләрен күрсәтә белә, шундый кеше карый да, менә бу милләт шундый акыллы икән, бу милләт шундый сәләтле икән, бу милләт шундый талантлы икән. Ә татар халкында каян белергә тиеш инде ул? Әгәр дә бер дә без хак, татар халкында хакында бер кино булмагач инде. Ул бит кинодан тәрбияләнеп килә кеше, кино карап. Кино карап кына тәрбияләнә. Мәскәү татарлары, сез кыю булыгыз анда Мәскәүдә. Сезнең артыгызда 8 миллион, 7,5 миллионмы күпме безнең э, артыгызда 7 миллионнан артык инде татарлар артыгызда. Смелость города берет ди. Мәскәүне алдыгансыз. Бөтен илдә шулай үзегезнең уңганыгызны күрсәтегез. Кино төшерегез. Телеканалга хуҗа булыгыз. Ия булыгыз.